Финалга узган Шайгардановлар, Салиховлар, Вәлиевлар гаиләләре бәйрәмгә килүчеләргә ачык һавада әзерләнгән ризык тәкъдим итте. Концерт номерлары белән чарага бәйрәм төсе өстәде. Бүгенге бәйге инде менә алар үзләренең осталыкларын күрсәтеп, аш суга булган осталыкларын күрсәтә. Һәркем үз өстәле янында, әбиләре дә килгән, әти-әниләре дә килгән. Һәм бүген бергәләп инде менә шушында бәйрәм ясап, гаиләләребезгә конкурска матур нәтиҗә ясап, без инде җиңүчеләрне билгеләячәкбез. Мондый чаралар гаиләләрне рухи яктан ныгытып кына калмый, гаиләм белән горурлану хисләре дә тәрбияли. Айгөл һәм Айрат Шайгардановлар фестивальгә килүчеләрне учак өстендә пешкән каймак, шайгу таба дип исемләнгән гаилә ризыгы белән сыйлады. Гармон уйнап, жюри әгъзаларын моңлы җырлары белән каршы алды алар. Без өстәлне бүген үзебезнең өстәлебезне табигый материал дип әйтик инде, табигый әйберләрдән ясадык. Тарелка урынына менә бүкән кисеп бүкән куйдык. Без инде үзебезнең гаиләбез белән җиңүебезгә ышанып калабыз. Жюри әгъзалары бу бәйгенең гаиләләрне тагын да берләштерүен, һәрберсенең әзерлек дәрәҗәсе югары булуын билгеләп үтте. Гурман булгачтан инде ул безне бүген алар эксклюзив, изысканный дип безне чиктеп әйтеп удивлять должны вес килә инде. Һәм инде менә гурман булгачтан учакта төрле ризыклар пешерәләр. Һәм инде безнең улан хуҗабикәләребез шундый матур итеп өстәлләр әзерләп, шунда көчләрен сынашалар. Бу гаиләләргә инде уңышлар теләп каласы килә. Гөлназ һәм Ринат Салиховлар гаилә пешмагын чиккән сөлгеләр фотокүргәзмә белән бизәгән. Салиховлар фестивальдә хашлама пешерде. Сарык ите, яшелчәләр белән пешерелгән ризыкны һәркем авыз ите алды. Гурман фестивалендә Салиховлар иң актив гаилә номинациясендә җиңүгә иреште. Biz benim гаилә конкурсында катнашабыз. Biz гаиләдә 5, 2 кызым һәм 1 улым бар. Улыма әле 3 ай гына, шуңа күрә без аны монда алып килмәдек. Гаиләбез бик тату, актив, конкурсларда еш катнашабыз, җиңүләр яулыйбыз. Конкурста ризыкны тәмле һәм оригинал итеп әзерләү генә түгел, ризыкны табынга тәкъдим итү эстетикасы концерт номерлары да аерым бәя алды. Октябрь авылының Вәлиевлар гаиләсе иң ихлас гаилә номинациясендә бүләкләнде. Вәлиевларның өстәле гадилеге белән аерылып торды. Вәлиевлар жюрины учакта пешкән тавык һәм бәрәңге шулпасы белән сыйлады. Biz Октябрь авылыннан килдек, Вәлиевлар гаиләсе. Безнең гаиләдә инде 5 кеше, 2 кызыбыз, 1 улыбыз бар. Октябрь авылында бик тату, матур гына яшәп ятабыз. Бәйге яшьләр сәясәт өлкәсендә социаль әһәмиятле проектларны гамәлгә ашыруга юнәлтелгән грант акчасына оештырылды. Шайгардановлар иң иҗади гаилә номинациясендә җиңүче һәм Минем гаилә муниципаль конкурсының төп җиңүчеләре булды. Аларга көнкүреш техникасы кибетенә 30 000 сумлык сертификат, мактау грамотасы һәм күчмә кубок тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.